Исәнмесез, тамашачыларыбыз. Сәхифәдә тагын бер уен коралы. Игътибар миннән табышмак. Нарат нарылдый, ботаклары шарылдый. Үләм, үләм дип елый. 12 төрле көй уйный. Нинди уен коралы? Бәлки күбегез дөрес әйткәндер, сүз скрипка турында бара. Скрипка, камәнчә дип тә элек атаганнар. Безнең традицион дөньяви уен коралы. Дөньяви димәк светский. Бүгенге көндә ул светский уен коралы, дөньяви. Инде бу скрипканың тамырлары төрле яклардан килә. Узган сәхифәдә әйткән идем, скрипканың формасы безнең Европадан килсә, инде безнең төрки бабаларыбыз безгә уйнау традицияларын биргәннәр. Шуңа күрә инде ул безнең традицион борынгы уен коралыбыз. Моның өчен төрле дәлилләр бар. Александр Сергеевич Пушкин Түбән Новгород якларында йөргәндә рус фольклорыннан шундый юллар язып калган. Игътибар белән тыңлагыз. Приведи-ка, матушка, татарина со скрипкою и мордовина с волыкою. Күрәсезме, ул вакытта ук инде безнең скрипкада бик оста уйнаганнар. Әйе, әйткәнемчә, элек скрипканы иң башына куеп түгел, эшкә яки тезгә куеп уйный торган булганнар. Мәсәлән, 1926 елда Апас якларында Шүрибаш авылында шундый скрипка ясаучы оста барлыкка килгән Госман Авзал. Госман Авзал турында аның авылдашлары, туганнар язып калдырганнар. Ул скрипканы табышмакта әйтелгәндәй, нарат, чыршы агачынан ясый торган булган, инде кайбер өлешләрен ясаган сыерның сөягеннән, сызгычны ясаганнан тал чыбыгыннан, сызгыч өлешен һәм кылларын ясаган ат кыйрыгыннан. Шулай кайбер пластмасс элементларда эстей торган булган Госман әфәнде. Соңрак инде 70-нче елларда фабрикада скрипка чыга башлагач, безнең якларга скрипка кайта башлагач сатуга, ул скрипка сатып алып уйный башлаган. Алар бергәләп композитор, музыкант Захид Хабибуллин белән бергә уйный торган булганнар. Һәм инде капка төбендә тезелеп утырганда, яшьләр, күршеләр, авылдашлар җыелганнар. Бергәләп безнең традицион көйләрне башкарганнар. Мәсәлән, Умырзая, Шахта, Салкын чишмә, Алмагачлары кебек музыкаларны уйный торган булганнар. Әйтергә кирәк, Госман Авзалов ул төрле тасвирламаларны бик оста башкарган. Нинди тасвирламалар? Мәсәлән, аккош тавышын чыгарган, торна һәм башка җәнлек кош тавышларын оста уйный торган булган. Инде тамашачылар скрипканың тавышында ишетик, бездә кунакта яңадан скрипкачы Динә Закирова һәм баянчы Илнар Сафин. Динә, Илнар, рәхмәтегез. Сезгә ошадымы скрипка баян тавышлары? Миңа бик нык ошады. Бүгенгә шушының белән шул, киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.